Ижадчылар елга йомгак барлай. Ошо көндәрдә Башкортстан башлыгы карамагындагы мәдәният буенча советтың сираттагы утырышы үтте. Һаумыгыз, эфирда интервью, студиялы Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортстанның халык шагыйре, Акбузат журналының баш мөхәррире Лариса Абдуллина. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Лашкашымны декабрь сынапта ул йомгактар барлау һәм яңа бурыслар кую вакытыла ошо көндәрдә генә безнең Башкортстанның 4 вәкиле Бөтен Россия язучылар союзының съездында катнашып кайтты. Тәүдә ошо вакыйгага тукталып китәйек әле. Ниндәй бuna яңалыктар менән кайттыгыз бу ултырыштан? Бұл бит инде бuna сираттан тыш съезы булды, 17-нче съезы. Россия Язучылар союзының һәм бұл сираттан тыш үтүенең сәбәбе шунда. Хәзер Россия Язучылар союзы эргәһендә Россиянең төбәктәге башка язучылар оешмалары берләшә. Бұл бuna илдең бердәмлегенә, илдәге халыкларның бердәмлегенә алып килү максаты белән эшләнә. Һәм буны бер булһа, бuna төбәктәрдә язучылар оешмалары бик күп булган. Мәсәлән, шул Кырымдың үзендә генә 11 язучылар оешмаһы булган. Хәзер улар бөтәһе Россия Язучылар союзы оешмаһы исәбенә инә. Әйткәндәй, бuna безнең республика турында бuna Россия Язучылар союзы рәисе, беренче секретаре Владимир Мединский үзенең сыгышында әйтеп китте. Ул бuna Санкт-Петербургта, Түбәнге Новгородта, Ярославльдә, Башкортстанда Язучылар союзы оешкан рәвештә эшләп килә элек-электән дип. Бу сынапта шулай без Башкортстан Язучылар союзы гомумән Россиядә бердән-бер Язучылар союзы дип аңланым. Үзенең барлыкка килгән дәвердән алып, ул союз берәү генә булган бит. Бездә бердәмлек республиканың алгы коюрлык димәк. Әйе, буна безнең союз һәр вакыт буна кемдәр генә идара итмәгән, һәр вакыт бер союз булган. Шуның тирәһендә буна безнең башкорт, рус, татар язучылары берләшеп иҗат иткәннәр. Һәм бу яһәттән без өлге булһак, тагыла буна Россия Китап союзы президенты Степашында үзенең сыгышында бик матур итеп безнең республиканы телгә алып китте. Ул буна Санкт-Петербургтагы, Мәскәүдә, Кызыл мәйдандагы билдәле бит инде безнең китап ярминкәһе һәм буна Башкортстанда китап байрам һәм китап ярминкәләре башка төбәктәрдә лә оештырыла башларга тиеш дине. Хәзер буна аслап та без күп яһәттән китап байрам, китап ярминкәһе менән күптәргә өлге булып торабыз. Чөнки сынапта буна китап байрамда бит инде без китап хату я булмаһа китап язучысы менән гына очрашу оештырылманы. Ул китапка гомумән уку сәнгатенә, китапты яшь буынга yetkерү сәнгатенә, китапты нәшир итүчеләрнең очрашу мәйданына булды. Гомумән китапка бик бурынгы кумартка итеп тә каралды. Шул ук вакытта креатив китаптар да тәкъдим ителде. Ул сынапта бик кызыклы сара булды. Ул сынап безнең республиканың брендына әйләнде бит китап байрам. Димәк, буларды хәзер Башкортстанда гына түгел, Россиянең башка төбәкләренә лә тарату, тәҗрибә итеп кулланырга мөмкин. Бер яктан караганда, сынапта шундый үзәкләштерү ул бик ыңгай күренеш. Кире яктары булмасмы һуң? Чөнки үзәкләштерүгә караш төрлесе булу ихтимал. Язучылар тарафыннан төрле фикер һәр вакыт булыр. Улар бит язучылар, иҗатчылар, иҗади фикерләйдер һәм буна барыбер да 17 төбәктән берәр делегат сайланып килде. Буна төбәктәрдән гадәттә берәр делегат булды. Ул безнең республикадан 4 делегат булды. Буна Татарстандан шулай ук делегаттар һаны башкалардан аермалы күбрәк булды. Һәм буна бу мин нимә әйтергә әйтәм, буна делегаттарның ханына карап кына менә 117 делегат икән, бу бәләкәй генә форум булган дип әйтергә кирәкмәй. Ул киресенчә буна һәр төбәк шунда үзенең фикерен әйтергә кешеләрне җибәргән. Шул ук вакытта буна язучылар бит инде сәхнәләрдән кызык фикердә яңгыраны. Язучылар союзы ул пенсионерлар оешмаһы булырга тиеш түгел. Буна зал тулып күпселек төбәктәрдән өлкәннәр килгән дип тәнкыйть әйтүчеләр дә булды. Мәсәлән, уга караһаң, әлбәттә безнең делегация без аерылып торабыз, безнең барыбер состав кадимгесә яшь. Безнең союз рәисе Айгиз Баймөхәммәтов үзе яшь буын язучылардан шулай бит. Һәм ул безнең делегациянең җитәкчесе лә булды. Һәм буна бу мин әйтергә әйтәм, буна төбәктәрдә күбрәк яшьтәрне союзга алу, яшьтәрнең иҗадына игътибар итүгә зур басым яһап әйтелде. Һәм менә элекке совет осырында булган художественная литература күп, киң билдәле нәшрияттар кире язучылар союзына кайта. Ял йортлары кире язучылар союзына кайта. Престиж арта димәк. Язучылар союзының буна совет осырында язучыларга нинди мөнәсәбәт булган, ана шул мөнәсәбәт кире кайта дип аңлатып әйтелде. Бу бер яктан буна язучының хүзенә игътибар итәсәктәре зур мәртәбә язучыга, шул вакытта бу искиткеч зур җаваплылык. Чөнки буна унда милли республикалардан да бик язучылар күп инде бит инде. Милли республика язучылары
шул ук вакытта бына зур куанычмен кабул иткәндер дип уйлыйм. Тәрҗемә эше йәнләнүе хакында да фикер әйтелде. Бугаса республика үзе хәл итәргә тырыша, республика дуслары был мәсьәләне. Ысынлапта ул республиканың иңендә, хәтта кайбер бер суракта ул безнең республиканың гранттар бирелеп, безнең Язучылар союзы бына ул эште үзе алып барды. Без база подсрочников бар бына, тәрҗемә итер алдыннан подсрочниктар булырга тиеш бит инде. Без хәтта аны былтыр итеп тапшырдык Россия Язучылар союзына, шулай бер форумда. Башка төбәктәрдә улай Язучылар союзы тарафыннан оешкан эш я булмаһа республика итәкчелеге мөнәсәбәте менән бергә алып барган эш әллә ни юк ул. Һәр язучы үзе хәл иткән. Тәрҗемәсе тапкан, үзе түләгән, менә эш шулай. Менә ул тәрҗемәсе эше хатта менә язучының шәхси үзенең эше һымак итеп кабул ителгән. Хәзер улай түгел. Ул ысынапта менә милли язучыларның да тавышын безнең Россия кимәлендә ишетәләр һәм милли язучыларның әлбәттә иң төп максаты Гамзатовтар, яңа Кайсын Кулиевтар үсеп сыгыр дигән үметтәбез. Шулай бит. Буны хәзер республика башлыгының игътибары тинегез, әйдәгез совет ултырышына әйләнеп кайтыйк мәдәният буенча. Бында да мөгаенда иҗатчыларның, язучыларның мәсьәләләре күтәрелгәндер. Уларны бер суган һораулар. Бына баягы фикерем белән дәвам итеп әйтеп бетереп куям. Бына милли язучы иң беренче сиратта үзе онытырга тиеш түгел. Уның төп укучысы үзенең туган телендә укучысы. Һәм төп укучысы уның туган теле иң төп коралы. Бына ул үзенең халкы мәнфәгатендә хезмәт итә. Һәм бына милли язучылар мин аңлайдыр дип уйлыйм. Һәм бына безнең совет ултырышында, әлбәттә бу бит советта мәдәният һәм сәнгать үсеше буенча ул совет. Һәм сәнгать һәм мәдәният ул нимә? Ул әлегә баягы илдең ул һәр вакыт, һәр дәвр дәүләттең иң төп коралы булган. Бер уйлаһаң бына дәврләр алышынган, ниндидер итәкчеләр килгән, кемдер киткән, ниндидер байлар булган, меценаттар булган, кемдердер ниндидер бурынгы дәврләрдә театрлар ачкан хатта бит. Әмма һәр дәвр исләйдер Пушкин дәвре дидер, Рамио соры дидер, Бабич дидер, Гомер дидер. Рауль Бикбаев осоры дип әйтергә була, уның үзенең аманаты бар, шы көндәрдә генә уның туган көне. Рауль Язучылар союзын иң озак итәкләгән язучыларның союзы рәисләренең бере бит, Башкортстанның халык шагыйре. Бына без уның иҗади каһарманлыгында һәм союз рәисе буларак яшьләрне үзенең эргәһендә туплап, уларны союзга алып килеп, китап сыгару өчен менә яшьләр тавышы серия тап уның дәврендә яңадан янланып эшләп китте. Әйткәндә менә уның эшен эшмәкәрлеген шулай өлге итеп куялабыз. Һәм совет эшендәге менә баягы әйткәнемчә, сәнгать кешеләре бүген иҗат итһә лә, уларның эше киләсәк дәвр өстендә. Улар бына мәңгелек өчен хезмәт итә. Һәм шуңа күрә үзенең сыгышында Ради Фарит улы Хәбиров бына ул басым яһап әйтте. Бына иң беренче әлбәттә ул һәр вакыт әйтә, бына сәнгать мәктәпләре турында сыккайны, сәнгать мәктәпләрендәге иҗатчыларны, улар иҗатчылары тәрбияләгән укытучыларны хаклау мөмкин тикем хакларга кирәк дине. Чөнки улар тәрбияле. Әгәр дә без сәнгать мәктәбендә баланы кирәкле сәнгать устазы тәрбияләмәй икән, баланы урам тәрбияләсәк, шулай бит. Шуннан без ул бала юк. Без бу хатаны беренчектә бу хатага юл куярга ярамай. Чөнки мин хатта әйтерем, менә элек без укыганда мәктәпләрдә була торган театр түңәрәкләре, әдәби түңәрәкләр. Театр түңәрәгендә бала бит үзен тотырга, сәнгать дөньяһына тәүге адым яһарга гына өйрәнмәй, ул хүз белән кулланырга өйрәнә. Үзенең туган телендә һөйләшергә өйрәнә. Бuna гомумән шул театр мәктәпләре яңадан мәктәпләрдә тергеделһә һис зыян юк. Мәсәлән, без медиа мәктәпләр кирәк дибез журналистика өлкәһендә. Һәм слаб улар яңадан без ошо заман талабы буенча медиа мәктәпләр тергеду хакында ла уйлайбыз. Чөнки шул ук медиа мәктәпләрдәге бала сәнгать хакында һөйләй, мәдәният хакында һөйләй. Бәлки ул бала ике телле булып, киләсәктә ошо республиканың хакында һөйләрдәй зур журналистлар булып китер, дипломаттар булып китер. Менә бүген иң төп эшебез безнең әлбәттә балалар белән булырга тиеш. Нинди яһәттән генә карасак та, үзеннән үзе генә, мәсәлән, үсеп сыкмай бит Әхмәт Лутфуллиндар. Әхмәт Лутфуллин ул нисәмә авылында ул талантлы бала, ул Латвияда укыган, шулай бит. Мәсәлән, ул Сырның халык рәссамы булып киткәнсе, нисәмә художество мәктәбен үткән, ул нисәмә зур сәнгать әһелләренең, устазларының фикерен ишеткән, уларның карашыннан дөньяга багырга өйрәнгән, сәнгать күзлеге белән караган. Ләкин уның һәләтен укытучыга күргән тәҗрибәдә. Димәк, укытучыда хаклау төп бурыч булырга тиеш. Бuna бу хакта айрым атап әйтелде. Исламда без
шул ук һүз менән кулланганда, мәсәлән, һәр сәнгатьнең нигеҙендә без театр сәнгате булһынмы, мәсәлән, йыр сәнгате булһынмы, һүз сәнгатендә әйтеп тә торырга түгел, әдәбиятта иң тәү сиратта һүз тора бит, шулай бит. Мәсәлән, безнең драматургияла, мәсәлән, бүген безнең зур кытлык, шулай бит. Безнең күпселек осрактар режиссерлар нимә куя? Проза. Улар прозанын хатта документалистикага мөрәҗәгать итә башлаганнар. Ошо рәвешле улар ошо бушлыкты тултырырга тырыша. Безгә был яһәттән, мөгаен, мин үзем драматург түгел, әмма базнат итәм әйтергә, бына безгә язучыларга ниндидер әйтер һүзебез ул сәхнә аша шул тиклем матур итеп барып итә. Бuna нисек итеп, бына калдырма әсәйгә әлегә тиклем шыгрым тулы залдар булып баралар балалар, шулай бит Айгизбай Мөхәммәтовтың. Нисек кабул иттеләр Гөлсирә Гыйззәтуллинаның яратам дип әйтеп өлгермәгән дигән пьесасын, шулай бит. Шул тиклем бына исламда сәнгатьтең күз алдында терелеп образдар менән алдыбызга басуы шул тиклем халыкка, тамашасына йылы кабул ителә. Кино барыкка килгәс әйткәндәр, театр бөтөрүндө дип. Театр бөтмәй, сөнки театрда тере артист уйный. Оның тере тавышы, тере эмоциялары. Киноның үзенең аудиторияһы. Кино киң масштаблы. Һәм бына Совет алдынан битне Булат Юсуповтың Фәрзәнә идет назад, Көнбагышка табан бара фильмы исем туе булды. Әле был фильм турында тагыла без фикер алышырбыз. Әмма ул документаль нигезле Башкортстандың үсмерләренең, халкының шул тиклем ябай халыктың фидакар каһарманлыгы турында авторлар Башкортстан журналистлар союзы агзаһы Бану Каһарманова, бuna әйтәк, тагыла бит инде уның прозаһы нигезендә барырга килде был әсәр. Бuna шуга күрә безгә язучыларга үзебезгә лә бuna шу проза әсәренә булһынмы, бәлки кайһы бердә була бит бuna ниндидер шигърият нигезендә туга, мәсәлән, Газазил поэмаһы нигезендә Башкортстанның халык артисты Таңсулпан Бабичтың әсәре нигезендә сәхнәгә сыгарды, шулай ук сәхнә әсәре сыгарды. Кыюрак ижад итәргә. Бuna кыюрак, бuna креатив фикерләргә кирәк дип бит. Бuna шулай кыюрак итеп үзебезнең заманга әйтә һүзең бар икән, ысынап уның алымдарын кулланырга кирәк. Иң мөһиме ул фикер фидакарлык, мәдәнилек, әдәплелек һәм бuna без ижад турында булырга тиеш. Ул халыкка хезмәт булырга тиеш. Созидание тибез бит инде. Мөмкин бит төрле хезмәт булырга мөмкин. Иң беренче ул үсешкә булышлык итәргә тиеш. Үсешкә, халыкка хезмәт һәм киләсәккә хезмәт хакында булырга тиеш. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгезгә. Иҗади уңышлар теләбез сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстанның халык шагыйре, Акбулат журналының баш мөхәррире Лариса Абдуллина мәһәлләштек. Хау булыгыз.